4-сіннен алып 14 апрельге қадар бүтін Россия бойынша уақытлы матбуғатқа язылу декадасы иғлан етілді. Татарстанда бұл іш нешік алып барыла. Бұл тұрда толырақ актуаль әңгіме сәхифесінде. Сөзіні коллегам Айзилия Батырхановаға берем. Исәнмесіз, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Бүгенге кунагыбыз Татмедиа акционерлар җәмгыятенең пиар директоры Ләйсән Сафина. Ләйсән ханым, исәнмесез? Хәерле иртәләр, исәнмесез. Татарстанда язылу буенча инде 10 көнлек бара һәм шуны сорыйсы килә, язылучылар активмы? Һәрвакытта Аллага шөкер актив, чөнки нәкъ менә шушы декада вакытында безнең язылучыларга яңа мөмкинлекләр бирелә. Бу республикабызда чыга торган татар, рус, чуаш һәм удмурт телендәге басма матбугатка 13%-ка хәтле ташлама белән язылу мөмкинлеге бар. Монда район матбугатта керә газеталары, аннан кала республика күләмендә чыга торган журналлар, газеталарда шул исемлектә бар. Махсус почта бүлекчәсенә барырга кирәкме, яисә онлайнда язылып буламы? Ике мөмкинлектә бар. Кемгә уңайлы, алар почта бүлегенә барып, традицион рәвештә языла ала. Кемнең инде мөмкинлеге һәм андый ысулны белүчеләр өчен безнең tatmedia.ru подписка бүлегендә, Tatmedia сайтында алар нәкъ шулай ук район газеталарына да языла алалар һәм башка матбугатка да языла алу мөмкинлеге бар. Димәк, тагын бер тапкыр кабатлап әйтик, Tatmedia.ru подписка бүлегенә кереп, сез үзегез теләгән, үзегез яраткан матбугатка, газета журналларга языла аласыз. Рәхим итегез. 4-сеннән алып 14 апрельгә кадәр безнең инде 13% ташлама белән 13%-ка кадәр ташлама, чөнки төрле матбугатка, төрле газета журналларга ташлама проценты бераз гына төрлечә, шуңа күрә сез кирип карый аласыз. Сайтта да ул инде яңа бәяләр белән чыкты. Шуңа күрә менә шу мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз, 14-сенә хәтле язылып өлгерү мөмкинлеге бар. Статистик мәгълүматларга күз салса, хәзерге вакытта менә басма вакытлы матбугатны кайда, ничек алдыралар? Әлбәттә, инде авылларда, авыл районнарда алдыручылар күбрәктер, әйеме? Алар анда да күбрәк, ләкин аңа карап зур шәһәрләрдә дә аз дип әйтмәс идек. Мисал өчен Казанда, Әлмәттә, Чаллыда, Нижнекамскида язылучылар саны бик күп. Әмма дә ләкин районнарына теге барысын тулайым алып караганда, район матбугатына да язылучылар бик күп. Мисал өчен узган ярты еллыкта барлыгы 227,879 экземпляр газета, журнал яздырганнар безнең республикабызда, Аллага шөкер. Бездә бик яхшы укыйлар һәм әйткәнемчә матбугат бит әле татар телендә генә чыкмый. Безнең рус телендә, чуаш һәм удмурт телләрендә чыга торган матбугат чараларыбызда бар. Аларга язылучылар санында байтак. Менә бүгенгесе көндә бит инде шундый проблема килеп туды. Бу кагаз кытлыгы проблемасы. Менә әлеге вазгыятны ничек хәл итәсез? Ул инде хәл ителде. Башта билгеле бераз гына теге шау-шуда күптәрде, чөнки без кагазга бәйле, бигрәк тә офсет кагазга бәйле, аның бәясенә бәйле, әмма дә ләкин без бу юлда хәтта бу ярты еллыкка да бәяләрне күтәрмибез. Без нәкъ шул бәяләрдә калабыз һәм без укучыбызга яхшы сыйфатлы кагазда барыбер үзебезнең матбугатны җиткерәчәкбез. Ул проблемалар инде азмы күпме теге хәл ителеп бетте дип әйтә алмыйм, әмма дә ләкин ул процесс бара, ләкин бәя күтәрү хакында сүз бармый. Ягъни без узган елгы ярты еллыктагы бәяләрдә калдык һәм менә шушы 10 көнлек дәврендә әле узган ярты еллыктагы бәяләрдән тагын да арзанлыракка язылу мөмкинлеге бар. Иң популяр басма матбугатка килгәндә алар нинди? Журналмы яисә газетамы? Алар төрлечә. Кайсы районга карап билгеле, район халкы күбесенчә үз җирлегендә чыга торган газеталарга языла һәм аннан кала, шундыйсын әйткәндә, татар ул укый. Һәм бу безне бик сөендерә. Яхшы күрсәткеч. Һәм хәтта безнең менә 10 газета, журналга язылучы кешеләребез дә бар. Ягъни бер йортка 10 төрле газета, журналлар килә һәм алар аны алдыралар, бик яратып укыйлар. Монда безнең Татмедиа матбугаты турында гына сүз бармый, монда шәхси матбугат, газеталар турында да сүз бара. Әмма дә ләкин иң популярларга килгәндә, мин инде хәзер журналларны нигездә санап узам. Бу билгеле иң беренче чиратта Салават күпере журналы. Чөнки ул бүгенге көндә иң зур тираж белән чыга, 15 меңләп
Оны балалар шыннан да бик яратып алдыра. Аны инде балалар алдырмый, аны аларның әти-әниләре алдыра шушы балаларга укытыр өчен. Чөнки журнал шыннан да бик интерактив. Аның эчендә ябыштыргычлар да бар. Аның эчендә QR-кодларга ялганган видеолар да бар. Ягъни бу журнал уку гына түгел, бу чынлап балага татар телен өйрәтү, аны җырларга өйрәтү, сөйләшергә, аралашырга өйрәтү. Аның калам Сөембикә журналы һичшиксез бу татар ханымнарының иң яраткан журналы һәм әйтергә кирәк, аны безнең Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә дә бик күп алдыралар. Аның кала Казан утлары журналы. Аларның быел 100 еллыгы, ягъни татарның әдәби журналына 100 ел, һәм аны бүгенге көндә дә бик яратып укыйлар, чөнки барлык яңа әсәрләр нәкъ менә шушы журналда тупланган. Һәм аларны бик яратып алдыралар. Шул исәптән безнең Мирас журналында әйтеп китми мөмкин түгел. Журналларга килгәндә алар чынлыкта бик күп, алар төрле аудиторияга юнәлгән. Ялкын, Идел журналлары, Татарстан, рус телендә чыга торган Казан журналы бик актив эшләп килә. Шәһри Казан газетасын әйтмичә мөмкин түгел. Аларның әле район газеталары да булдырылды узган ел гына. А4 форматында чыга торган Язмыш газетасы, аңа аерым язылырга мөмкин, аерым индекс буенча. Шуңа күрә мөмкинлекләр зур, төрле аудиторияга каралган, төрле эчтәлекле. Шуңа күрә безнең чыннан да татар халкы бик яратып укый, һәм алга таба да шулай булсын инде дигән теләктә калам. Шунысын әйтергә кирәк, татар халкы ул бик бәхетле, чөнки никадәр аның газетасы, никадәр журналы бар, һәм инде һәрбер өйдә әлбәттә инде менә шушы газета исе һәм журнал исе булырга тиеш, миңа калса. Ул басмалар алдырылып килсен инде, алга таба да һәм укылсын иде. Бик зур рәхмәт, Ләйсән ханым. Сезгә дә бик зур рәхмәт.